Исәнмесез эфирда жұмға күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алға таба койбір темалар турында. Машина йөртүчеләр дә, җәяүлеләр дә Шамил Усманов урамындагы юллардан зорлана. Проблема хәл ителерме? 32:05 йортының ишек алдында инде икенче ай рәттән ут янмый. Ни өчен шәһәрдәшләрнең заявкасына җавап бирүче юк. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Яршаллы җирле үзидарә үзәге президент гранты тоткан. Аны нәрсәгә тотачаклар? Мәрьям Файрушина белеште. Шамил Усманов урамында юллар кайчан төзекләндерелер? Бу сорау белән безгә көн сайын шуннан йөри торган шәһәрдәшләр мөрәҗәгать итте. Исегезгә төшерәм, бу атнада мэр киләсе елда капиталь ремонтланачак юллар исемлеген әйтте. Әлегә бу планнар Татарстан хөкүмәтенә җибәрелгән. Шәһәрдәшләр Шамил Усманов урамында да ремонт булырына өметләнә. Җәяүлеләрнең дә, машина йөртүчеләрнең дә фикере бер. Шамил Усманов урамын капиталь төзекләндерү кирәк. Юлда чокырлар күп, алар кат-кат ямалган, ләкин бу гына проблеманы хәл итми. Юллар күп җирендә җимерек, полностью ясалар бик әйбәт булыр иде. Дороги разбиты. Вот в этом вся и сложность. Машины мы свои гробим на этих дорогах. Бүгенге Шамил Усманов урамында 2 участок төзекләндерелгән. 2017 елда юлчылар Нуриманов урамыннан Академик Королев урамына кадәр араны реконструкцияләде. Быел исә Татарстан урамыннан 51-нче комплекска кадәр арада эшләделәр. Шәһәрдәшләрне ремонтның киләсе елда да дәвам итү итмәү мәсьәләсе борчый. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев сүзләренә караганда, хәзер киләсе ел өчен эш планы төзелә. Яршаллы, Муса Җәлил, Тынычлык проспектларында капиталь ремонт буласы билгеле инде. Сумма на следующий год более 2 миллиардов рублей. Есть ряд дорог, требующие решения на следующий год. Мы в основном берем дороги с наибольшей транспортной загрузкой, хотя нужны сегодня и текущие, и капитальные ремонты во дворах. Безгә торак коммуналь хуҗалык идарәсендә белдерүләренчә, Шамил Усманов урамында ремонт киләсе елда да дәвам итәчәк. Хәсән Туфан проспектыннан Мулланур Вахитов урамына кадәр участок төзекләндерелер дип уйланыла. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген чалыга эшмәкәрләр хукукларын яклау буенча президент каршындагы вәкаләтле вәкил урынбасары килде. Венера Камалова хакимияттә бизнесменнар белән очрашты. Проблемалы сорауларны уртага салып сөйләшүдә башкарма комитет вәкилләре дә катнашты. Борчыган сораулар охшаш дияргә мөмкин. Күпләрне бирегә җир арендасын озынайту белән бәйле каршылык китергән. Урында исә эшмәкәрләрнең киосклары урнашкан. В течение 3 лет, наверное, шел отказ нам по... Абсолютно, я даже сказал бы, наверное, по разным причинам, но их не было. Все тянулось только на основании того, что тянули время, мотивировали тем, что предлагают нам, хотят предложить другие земельные участки взамен. Шәһәр төзелешен үстерү хезмәте директоры Ленар Сальманов сорауларга ачыклык кертеп, барлык корылмаларның законга туры китерелеп урнаштырылуын искәртте. Очрашу ахырында Венера Камалова бәхәсле сорауларны үз контролендә тотачагын ышандырды. Инде икенче ай караңгы ишек алдыннан йөрибез. Ни өчен безнең заявка буенча эш башкарылмый? 32:05 йортында яшәүчеләр безнең редакциянең кайнар элемтә телефоны буенча шундый зарларын җиткерде. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, баганаларда ут инде октябрьдан бирле янмый. Җаваплы оешмага мөрәҗәгать итү нәтиҗәләр китермәгән. Урынга хәбәрчебез Ләйсән Ханова чыкты. Бу видеоны безгә 32:05 йортында яшәүчеләр җибәрде. Инде ноябрь уртасы тиз караңгы төшә, иртән исә соң яктыра. Октябрьдан бирле шәһәрдәшләр дөм караңгы юллардан йөрергә мәҗбүр. 27 подъездлы йортта нибары бер урында ут яна. Как дети должны ходить? Как люди должны ходить в такой темноте? Сколько раз обращались, только обещают нам. Йортта яшәүчеләр әйтүенчә, караңгы ишек алдында абынып егылырга да озак түгел. Сәламәтлек өчен дә куркыныч бу хәл диялар. Утыбыз янмый, безнең ишек алдында операциядән соң кешеләр күп, менә олы кешеләр без бик күп безнең монда. Барысы да олы кешеләр инде без монда. Һәммәсе дәген. Аны ут кирәк, без ут өчен акча түлибез. Йорт буенча җаваплы Марина Стяжкина да йортта яшәүчеләр дә Горсвет предприятиесенә берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән. Заявка бирәбез, алар яра көтегез диләр, обещать итәләр. Октябрь азагыннан бирле көнне аралаш шалтыратып торам. Караңгы ишек алдында проблема лампочкалар белән генә бәйле булып чыкмады. Эш шактый җитди. На данном участке кабель находится на повреждении. Выезжала бригада, установили место повреждения кабеля. На данный момент, в ближайшее время, все неполадки будут устранены. В кратчайшие сроки, то есть будет восстановлено уличное освещение.
будем стараться сделать очень быстро. Горсвет uyushmasында безгә эшләрне бүген үк башларга ышандырдылар. 32-05 йортында яшәүчеләр шушы көннәрдә утлы булырга тиеш. Лейсенханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүген иртәнге якта Мәскәү проспектында юл транспорт хәрәкәте булды. Вахитов тукталышы тирәсендә Kia һәм 14-нче модель Lada автомобильләре бәрелеште. Ике машинада җитди зыян күрде. Машина йөртүчеләрнең кайсысы юл кагыйдәләрен бозган һәм автомобиль тизлеген кем арттырганын полиция хезмәткәрләре билгеләячәк. Бәхеткә, авариядә кешеләр зыян күрмәде. Тосларны үстерү үзәге 440 мең сум күләмендә Россия президентының грантын оттым. Шаллы җирле үзидарәсе тәкъдим иткән проект 10 мең эш арасыннан иң яхшысы дип табылды. Шәһәрдәшләр бу грант акчасын нинди максатка тотарга ниятли? Бу хакта хәбәрчебез Мәрьям Файрушина сюжеты. Шаллының тосларны үстерү үзәге Россия президенты грантын беренче генә тапкыр отмый инде. Узган ел чәчәкле десант проекты белән алар беренчеләр рәтенә чыкты. Җиңгән грант акчасын шәһәрне матурлау өчен тоттылар. Проектта катнашучылар чәчәк үстерү ысуллары белән танышты, ландшафт дизайн нигезләрен дә өйрәнде. Алган белемнәрен йортлар янындагы чәчәк түтәләрен тәртипкә китерүдә һәм бизәүдә кулландылар. Шәһәрдәшләр әлеге проектта бик теләп катнашты. Шуңа күрә яңа грант акчасын да шушы юнәлештә тотарга телиләр. Мои жители, мои старшие по домам, которые участвовали в проекте цветочного десанта, они вообще заразились идеей. С таким воодушевлением вышли к Ольге Викторовне. Попросили это, значит, чтобы это было продолжение. С радостью мы его услышали, что он выиграл, получили, так скажем, одобрение нашей затеи, поэтому мы рады очень этому. Проектта катнашучыларны курслар һәм клумбалар ясаудан тыш яңа биремнәр дә көтә. Мәсәлән, иң яхшы сөмә үткәрүчене сайлаячаклар. Чәчәкле десант проектын оештыручылар практика теорияга караганда күбрәк булачак дип ышандырды. Мы сократили нашу теоретическую часть, потому что людям очень тяжело, скажем, на протяжении 3-4 месяцев постоянно посещать, потому что в основном это жители пенсионного, предпенсионного возраста, поэтому мы сократили, и у нас теоретическая часть будет совмещена уже с практической частью. Проектта 150 кеше катнашыр дип көтелә. Хәзер яңа төркем туплау буенча эш башланган. Уку 1 ел дәвамында булачак. Дәресләр киләсе елда старт ала. Чәчәкле десант проектында катнашырга теләүчеләр үзәкнең 70-1507 номерына шалтыратып языла ала. Мәрьям Файрушина, Эльдар Шайдуллин, Яңалыклар. Бүгінгі гамнашлар, мен сіздің белән сау булашам, алдағы елларыгыз файдалы үтсен. Как правильно выбрать шубу? Хочется красиво, тепло и не очень дорого. Грандиозная распродажа на шубном базаре из Пятигорска. Роскошные норки, мутон от 15 тысяч рублей, каракуль, новое поступление дубленок. Приходите. Большое разнообразие фасонов приятно удивят вас. Только с 13 по 18 ноября. Стоит поторопиться. Шубный базар, Новый город, ДК КамАЗ. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда, логопеда. Телефон в Челнах 78 09 35. Спешите! Только 4 дня с 15 по 18 ноября в магазине «Светофор» перед Боровецким мостом масло подсолнечное чистополье всего 39,90. В магазинах «Дом Доктор». Долгожданная скидка 25% на все. Только один день, в субботу, 17 ноября. Успейте купить товары для здоровья и красоты в магазинах «Дом Доктор».